Тапшыруны башлап, алдагы 2 сәламне Новоспасск бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле якташыбыз Мәзитова Фәимә Ахат кызы каршылый. Аны онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан яраткан тормыш иптәше Зәкәрия Зиннатулла улы котлап, иң җылы теләкләрен юллый. Минем яраткан тормыш иптәшем Сызрань шәһәрендә 59 ел элек дөньяга килә. Язмыш сылтавы буенча ул Югары Терешка авылында 1961 елга кадәр яши. Ә инде мин аңа гашыйк булып, 40 ел элек гомерлеккә үземә ярым иткәч, беренче балабыз туды. Шуннан соң без Новоспасск бистәсенә күчеп киттек. Тормышымның олы бер мәгънәсе булган, гомерлеккә яр иткән иң кадерле, иң асыл, иң якын кешем хатыным минем. Синең белән без ир белән хатын гына түгел, ә инде иң якын кардәшләрдән дә якынрак булдык бу бергә гомер итү дәврендә. Хәтерлим бүген дә сине тәүге тапкыр күреп гашыйк булуымны. Минем өчен син бүген дә шундый ук ямьле, яшь, акыллы, матур кыз сыман. Әйе, бер генә тапкырда сине гомерлек яр итеп сайлавыма үкенмәдем. Күпне күрдек икәү бергә. Авырлыклар тормышта аз түгел иде. Ләкин синең сабырлыгың, синең дөньяны аңлый алуың безнең гаилә учагын сүндермәскә мөмкинлек бирде. Алтыным, гафу ит әгәр рәнҗеткән булсам. Матурым, рәхмәт мине бәхетле итүеңә. Көнгә мәсьәләләрне чишергә кирәк дип, шулай чишә икәү бергә картлык сафына керәбез. Оныклар шөкер үсеп килә, ә инде балаларыбыз күңел шатландырып матур яшәп киләләр. Рәхмәт кадерлем барысы өчендә. Киләчәктә дә Раббым бер тигез гомер кичереп мәхәббәттә яшәргә язсын. Мин сине бик нык яратам сөеклем. Җаным, тормыш юлдашым, янәшәмдә сине тою җитә. Аңлар өчен олы бәхетне минем күңел канат кагып яши. Синең белән мин бик бәхетле. Яратканым диеп кабат-кабат исмең алам назлап телемә. Теләкләрнең матурларын эзлим, җиткерергә туган көнеңә. Үткән, биткән, күпме сулар аккан, начарларын оныт җаныем. Сине минем көчле сөюемне нинди сүзләр аша аңлыйм. Юктыр сүзләр аны җиткерергә, тик бел, сине хөрмәт итәмен. Туган көннәреңә йөрәгемне назга тереп бүләк итәмен. Хөрмәтле Фәхимә Ахатовна, пар канатыгыз сынмыйча, гомере буе бер-берегезне яратып, алда да яшәгез. Хәзерге җыр сезнең өчен яңгырый. Җиңел тарта бергәләшеп паратлар. Кешегә дә бу тормышта кирәк бит пар канатлар. Кешегә дә бу тормышта кирәк бит пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Uzun durmalı yıllarda zor tayanış paratlar. Aşıklarga bәхет üçün кирәк бит пар канатлар. Aşıklarga бәхет üçün кирәк бит пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Ширдә кешене ерак-ерак якларга,
Dünyalarning yemi orta par qanatlı şaklarda. Dünyalarning yemi orta par qanatlı şaklarda. Tağ mingende mıqlıp gerek bir-birsine paratlar. Balkın yaşar üçün gerek her kimge par kanatlar. Tağ mingende mıqlıp gerek bir-birsine paratlar. Balkın yaşar üçün gerek her kimge par kanatlar. Balkın yaşar üçün gerek her kimge par kanatlar. Tağ mingende mıqlıp gerek bir-birsine paratlar. Balkın yaşar üçün gerek her kimge par kanatlar. Яраткан газиз әниләре, әбекәйләрен, Мәзитова Фәһимә Ахатовнаны күркәм туган көне белән ихластан бүген бала оныклары, Айниндиновлар гаиләсе, кызы Гөлнара, кияве Марс, оныклары Диана һәм Сабина, Хамзиннар гаиләсе, кызы Лилия, кияве Рафик, оныгы Тимур, кызы Флора Давронова, оныгы Альбина кытлылар. Аны хакы, Тәңре хакы диләр. Әйе, тик мәгънә әйтелми бу сүзләр. Иң олы дәрәҗәдә бу тормышта газиз әти-әниләр тора. Якыныбыз безнең, күз нурыбыз, әнкәебез, сөекле әбекәебез. Сине туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Әгәр хәлебездән килсә, сиңа өзелми торган озын гомер яздырыр идек. Шушы бирелгән гомереңдә без бала аныкларыңның рәхәтен күреп, әткәй белән озак кына яшәргә язсын сиңа Раббым. Кадерле без, син бу дөньяда һәйкәл куярлык зур хәрефтән ана. Әткәйебез белән безне, 3 балагызны итәгатьле итеп тәрбияли алдыгыз. Эшебезне дә башлы күзле итеп, олы тормышка бастырып, гаиләләребезне корырга ярдәм иттегез. Әнкәйебез безгә төрле яктан да үрнәк. Ул гомере буе үзенең намуслы хезмәте аркылы хөрмәт казанды. Башлап ит эшкәртү комбинатында, аннары ипи пешерү заводында эшләп, хезмәт ветераны исеменә лаек булды. Ул бер авыр эштән дә курыкмады. Бик тырыш, бик түзем булды. Аның сыман бар кеше дә булдыра алмый безнеңчә. Без барыбыз да аны бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Әниебез безнең фәрештәдер. Кеше андый сабыр була алмый. Безнең әни сыман бүтәннәре бу дөньяга тагын туга алмый. Яратабыз сине чын йөрәктән. Мең рәхмәтләр әйтеп бәйрәмдә. Яратудан башка хөрмәтләү дә без ясаган матур бәйләмдә. Матур итеп яшисең син җирдә, үрнәк син безгә һәр эштә. Озын гомер сиңа теләгәндә амин диеп торсын фәрештә. Күз нурыңны бирдең безнең өчен, йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карагач, безнең өчен бәхет син булгач. Туган көнең белән барыбыз да әниебез, әбиебез сине котлыйбыз. Бәхет, саулык, күңел тынычлыгы Аллаһыдан сиңа сорыйбыз. Әни дигән сайын күңелебез талпына да күккә омтыла. Әнкәемнең кочагына кергәч, барыбер шу кайгылар ынтыла. Әниләрсез якты дөньялар тар, матур көннәр моңсу үтәләр. Әни диеп телгә алган сайын йөрәкләрдә ныграк тибәләр. Кадерле Фәһимә Ахатовна, машаллах күз тимәсен, бик тәүфыклы бала аныклар тәрбияләгәнсез. Бу эшегез өчен 2 дөнья сәгадәтенә ирешегез. Бүгенге бәйрәмегез белән ихластан котлыйбыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Кешегә үз өлеше язган, үз дәвасы һәрбер йөрәккә. Җәннәт кышы итеп сине Ходай, 3 кыз бала биргән бүләккә. 3 кызыңа 3 йылдызың, күңелеңнән 3 калла. Һәрберенә җаныңны бүләп биргәнсең яшәү нуры. 3 кызыңа 3 йылдызың, күңелеңнән 3 калла. Һәрберенә җаныңны бүләп биргәнсең яшәү нуры.
Күңеліне бәллүр езақ бекли, сақсыз ашсаң шәшірәп уақылана. Қар қызыңның күңеліне ұшқыш, сенің үйрегіңді сақлана. Үш қызың ұлам, үш елдізің, күңеліңнің үш қылы. Қар біріне жаныңна гүлеп, бергенсің яшау нұры. Үш қызың ұлам, үш елдізің, күңеліңнің үш қылы. Қар біріне жаныңна гүлеп, бергенсің яшау нұры. Жанын аңылау қайын түгел, ең мұхимі аңа балалар. Қабыл болсын ейді қызыларыңа, бақыт тілеп қылғанды